Хөрмәтле иминкеннәр барыгызга да. Таныш булыйк. Мин Шарипова Азалия. Үзем турында күп сөйләп мактанып тормыйм. Үземне дә мин гап-гади 10 яшьлек татар кызы дип саныйм. Мин әти-әниемне, энемне, сеңлемне, туганнарымны, дусларымны бик яратам. Әле мин музыка мәктәбендә малайлар арасында баянда уйнарга өйрәнәм. Дөресен әйткәндә, ул әтиемнең бер зур хыялы. Шигырьләр сөйләргә, төрле чараларда катнашырга, бассейнда йөзәргә миңа бик ошый. Шаян ТВ каналында алып баручы буларак та үземнең беренче адымнарымны ясыйм. Киләчәктә дә, Алла боерса, Гөлназ Сафарова, Венера Аитова, Айзилә Батырханова кебек тележурналист алып баручы булырга хыялланам. Тик аның өчен әнием әйтмешли, иң беренчедән яхшы билгеләр алырга, бик күп китаплар укырга, аларның сүзен тыңларга, аларны хөрмәт итәргә кирәк. Кыскасы, мин үзебезнең Татарстаныбызны яратучы, елмаючан да, тугры да, сабыр да, кайчагында шаян да Азалия булам.